75 ел элек Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Ширекли авылында гомер кичерүче Хәнәфи Мөҗип улы һәм Мөшфика Таһир кызының гаиләсендә 3нче балалары булып, татлы кызлары Альбекова Разия Хәнәфи кызы туган булган. Бүген олы юбилей тантанасы белән котлап, аңа җылы теләкләрен тормыш иптәше Рафик Исмаилович, кызы Эльмира кияве Гаяз, кызы Дания, улы Раил килене Галия, кызы Раилә кияве Шамил, оныклары Динә, Алисә тормыш иптәше Раил, Гүзәл тормыш иптәше Илнур, Альбина, Камил, Амин, оныкчалары Айрат, Лия, Рафаил котлап, безнең тапшыру аркылы ирештерәләр. Кыз балалары туган мәлдә мәрхүмә әби бабабыз иң олы шатлыкларын кичергәндәй булып, балаларына Разия исеме сайлыйлар. Аның тәрҗемәсе дә бит көтеп алынган, бәхетле бала була дигәнне аңлата. Билгеле, сугыштан соң еллар авыл җирендә җиңелләрдән узмагандыр. Ләкин сөекле әниебез тырышлык куеп укуын да тәмамлый ала. Һәм үз юлында яраткан тормыш иптәше сөекле әткәебезне очратып, 1967 елда гаиләләрен коралар. Күрше Курмаевка авылында аның яңа тормыш юлы башлана. Әтиебез Рафик Исмаил улы белән алар менә инде 54 ел бергә гомер кичерәләр. Шушы озын гомер барышында алар 4 балаларын якты дөньяга тудырдылар. Барыбызны да диярлек акыллы килеш тәрбияләп, белем биреп, олы тормыш юлына чыгарып бастырдылар. Билгеле, күп сулар акты инде алар алдында. Кайгылы мизгелләре дә, шатлыклы көннәре дә күп булды. Әтиебезнең акыллылыгы, әниебезнең сабырлыгы аларга бар киртәләрне дә җиңеп чыгарга ярдәм иткәндер дип уйлыйбыз. Гомер буе әниебез намуслы килеш авыр хезмәттә, колхозда эшләде. Безне балаларын да ул эшкә өйрәтте. Аның тырышлыгы белән без бердәм булып, тату гаиләдә үстек. Без бер-беребезгә карата аеруча игътибарлы булырга, чын туганнарча акталып яшәргә дә ул өйрәтте. Һәм без аңа бик рәхмәтле, кешелеклелек сыйфатларын бездә тәрбияли алганы өчен. Һәрберебезнең инде үз гаиләсе. Әниебезнең оныкчалары Эльмирасы белән Даниясенең оныклары үсеп килә әкрен генә. Шул бит инде әнкәй иң олы бәхет бу тормышта. Бүген алар уллары Раил белән бергә яшиләр. Мин кызлары Эльмирасы да аларның күршесендә генә, һәр вакыт янәшәсендә диярлек. Дания белән Раиләсе генә бераз ераграк. Берсе Тольяттида, икенчесе Николаевкада яшәсәләр дә, көн сайын шалтыратып, мөмкинлекләре чыккан сайын туган якка кайталар. Әниебез балаларын гына түгел, аеруча оныкларын Динә, Гүзәл, Альбина һәм Аминаны да үстерешергә күп көч куйды. Шуңа күрә аны оныклары да олы хөрмәт белән яраталар. Кадерле, яраткан, сөекле хатыным. Быелгысы елның сентябрь айы безнең өчен аеруча мөһим һәм истәлекле вакыйгага бәйле. Чөнки сине тормыш үзе мул көз сыман хатирәләргә бай, өметләргә мул картлык иленә дәшеп, 75 яшьлек юбилейыңны каршылатты. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Гүзәл чәчкәләребез дөньяга тугач, мин бәхетле булдым. Балаларымны Ходаем бүләге дип саныйм мин. Шундый олы мәхәббәттә янган кешеләргә генә безнекеләр сыман матур балалар бирелә торгандыр ул югарыдан. Узган еллар эчендә без байтак авырлыкларны бергә җиңеп чыгып, һаман алга карап уфтанмый яшәп киләбез. Бүгенге матур юбилейыңда теләкләрдән дә беренчерәк рәхмәтләремне укып, яратам дип исеңә төшерәм. Ничә яшең генә тулса да, син иң зәвыклы мәрҗән сыман һаман шундый ук матур һәм яшь булып каласың. Өеңдә дә, гаиләңдә дә син өлгереп, үзеңнең булдыклы, уңган хатын икәнеңне күрсәттең. Күзләреңә һаман сөеп карыйм, җитмәс яратырга бер гомер. Синең хакта гына уйлыйм һаман, синең өчен яна бу күңел. 75-ң ишек шакып килде, курыкмыйча аны керт ачып, рәхәт картлыклардан уят торулары бары тик качып. Котлы булсын матур юбилейың, сиңа булды шушы теләгем. Син бит минем күктән индерелгән иң кадерле, затлы бүләгем. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен дә олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрендә, төннәрендә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен. Безне балам дип иркәләп сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа синең кадерле бекәй, алар сине шулай ук яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең.
Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Онукларны яратырга бирсенче сиңа көчең. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Хөрмәтле Разия Хәнәфиевна, барча изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз.